Сәлам, малайлар һәм кызлар, һәм сезнең әти әниләрегез. Бу музыкаль кайма хит парады, һәм аның алып баручысы мин Айваз Садыров. Алдагы бер сәгатьтә без Туктап тор. Нишләп әле мин сине көтеп торырга тиешмен? Бу бит минем тапшыру. Караны. Сәлам, my friends. Бу музыкаль каймак. Бу нинди музыкаль каймак? Минем үз хит парадым булырга тиеш. Бу музыкаль байрак хит парады. Һәм аның алып баручысы мин, Татарның иң популяр блогеры Хамды Нюша. Хәзер чыккан клипларны карыйм да исем акылым китә. Бөтенесе дә бер станоктан чыккан шикелле. Кайда сюжет, кайда мәгънә, кайда драматургия? Ул киемнәрен әйтер идем, ул чәчләре. Уф! Операторларны камера тотарга, режиссерларга картиналарны тулайым күрергә өйрәтмәгәннәр ахырысы. Җырлар турында әйткәндә юк. Менә безнең заманнарда ул клиплар иде ичмәсәм. Карый, карап тыйып булмый иде. Зауык белән төшерелгән, ул план, ул кадр, ул эчтәлек. Минем хит парадларда шундыйларга гына урын бар. Музыкаль байрак Хамды Нюша белән башлыйбыз. 5-нче урын. Рәсим Низамов кайыннар арасында. Кайыннар барасына, кайыннар янына, кереп киттем син йөгереп, әй кагына. Менә клип нинди булырга тиеш ул? Рәсим беренче булып Союз мультфильм белән хезмәттәшлек итеп, мультипликацион клип төшерә. Ялгыш кайынны. Bütün артист кайын турында булмаган җырларны кайыннар арасында клиплар төшереп бетерде. Рәсим барсыннан да хәйләкәррәк булып чыкты. Кайын турындагы җыры кайыннарсыз. Шуңа күрә 5-нче урын. Зөфәр Хайретдинов Буйдаклар. Хәзер авылларда яши әбиләрдә бабайлар. Буйдаклар йөри картаеп, ирләргә кеше юк. Беренчедән җыр бик актуаль тема турында. Әнә хәзердә эстрада буйдаклар белән тулган. Ленар Яшин, Илназ Гарипов, Ранил Нуриев, Эльвин Грей, Мөнир Рахмаев. Ләкин Мөнир минем контроль астында, аңа сүзем юк. Сез бит беләсез инде, хәзер bütün артистлар туганнарын төшерә. Соң шул моданы Зөфәр кертте бит инде эстрадага. Ул бу клибында моңа кадәр халыкка күрсәтмәгән 3 бертуган игезәген күрсәтә. Хайдар, Әнвәр, өченчесе кем әле? Әбүзәр. Сез көнбатыш стилен эстрадага Эльвин Грей алып килде дип әйтәсез. Үзегез күреп торасыз. Зөфәр клибында шын көнбатышны күрсәтә. Аның җырының көйдә көнбатыш Американыка. Шуңа күрә 4-нче урын. 3-нче урын. Болгар кызлары, күршеләр. Ахирәткәем, кара әле, хәзерге яшьләр бик модный киенеп йөри. Әйе шул. Хәзер безнең заманалар түгел инде. Күрдегезме? Хәзер мондый мощный клипны берәү дә төшерә алмый. Монда шын Голливуд эффектлары бит. Менә бу motion design ишмәсәм. 3D'ның соңгы технологиясы. Рәхмәт балакай, рәхмәт Күршеләр. Әбиләрнең авызларына кадәр шын. Әле аның мәгънәсе дә нинди көчле. Олыларны хөрмәт итәргә өйрәтә бу клип.
Hazır tiri əbilərə də hürmet os. Əmində multik əbilərini şey bilen sililer. Şuna üstad milli tatar halk oşlarına nindi popülerizasiya bitbo. Her biribizge biz bu jirde kurşiler. Klip düşürü rasxut qına tugul, dahot ikeninde rastlı bu klip. Qorağız nindi futbolka? Bitse de kurşige biz kirip. Santelka, benim elide santel. Mine degen söz. Vah, malatsı kızlar. İkinci urun, salavat, tuğan gün. Matur bugün bir gerekte Bəxtli bul qoydu kurma Eytirge kirek, klip bomba. Tuğan könüm yaktı bu Düzip 400 gram altın, mobilnik. Ol yıllarda bir gene artista, bunun kadar baylıkını bir klipka da sıydıra almaydı. Sıhhat молодец! Ezge kişi, qarağız. Vatılıp kalgan maşinanı kulun tidirip kine qabıza. Sine baş bilsinler koyunlar Sayrar kuşlar koyun soyun Qara, gayişnik saksızlık koyuşı elektirmegensin degeç, meni Allah saklı deyip cevap qaytara salavat. Het, молодец! Salavat korrupsiyaga qarşı. Ol telimiz üçün de burşula. Ol vaqtda burşula başlagan. Salavat tirayındakilerge totar medeniyetin tarata. Gayişniklarga da özünün totar jır yazılgan kasetaların üleşip yürüy. Salavatga ikinci urun. Ne işin birinci tugulma? Qorağız ali ol klip başında tamamlap başını ye. Onun yanında hatanı da var. Anan birini bulmaganday, ikinci kızını tuğan günü bilen kutlarga gite. Şunun için ikinci urun. Birinci urunda benim yaratkan Rafael Latifov. Menen indi bulurga tiyiş artist. Gördünüz mü kadırda özünün işi kupşa tuta. Ondagi жеңілlik, ondagi gratsiya, biyu hareketlerinde bir nindi artık elementler yok. Detalli qarasak, break dance stili sizile. Kiyimi Boss firmasının soңғы pisk. İratlar bluzkası. Anın dıkaltısıgınan etira. Şen, casual stile. Ol vaqtda viplarına ketirgan, oylı şılbır. Rafael'dan şen maço yasıy. Прическасы. İskitkiş naşos. Экстравагант шелка. Мындай прическа болғанда бірнеде парикта керекми. Рафаэль клибінде спес эффектларны бик урынлы қолланған. Қазіргі клипларны шулай түшірселер, көптен юғары дәрежеге шыққан болар едік. Мына яшьләр үрнәк алыгыз. Күрдегезме? Нинди сифатлы клиплар төшерәйдек без заманында. Эх, югалттыгыз. Сталин җитмей. Бу музыкаль байрак хит парады иде. Безнең заман клиплары иң яхшысы. Яшасын Советлар Союзы. Әйдәгез, йоклап ятмагыз. Безнең шоу-бизнеска әйбәт клиплар төшерегез. Сифатлы клип төшерәсең киләме? Әле аның кадәрле куркырлык очрак түгел. Мин сезне коткарачакмын. Һәм Дөнюша Motion Production Corporation сезгә ва дигән клиплар төшереп бирәбез. Кемгә менә дигән клип кирәк? Миңа языгыз.